Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Білім беру учреждениеләрендә карантин, даруханәләрдә битлекләр юк, чалгыда авыручылар саны арта бара. Кем син, хатын-кыз, Татар драма театры халыкара бәйрәм алдыннан музыкаль кичә әзерли, актерлар хатын-кыз образын ачып бирергә тырышачак. Чалгыда грипп һәм ОРВИ белән авыручылар саны арткан. Белем беру учреждениеләрендә грипп һәм ОРВИны кисәтү буенча актив эш алып барыла. Уку йортлары җитәкчелеге укучыларга медицина битлекләрен кияргә киңәш итә. Тулырак хәбәрчебез сюжетында. Температураның еш үзгәрүе, дымлы һава торышы грипп һәм ОРВИ белән авыручылар санының артуына китерде, бигрәк тә балалар арасында. Табиблар профилактика өчен битлек кияргә, кул юарга, авыру кешеләр белән элемтәгә кермәскә һәм җәмәгать урыннарында булмаска киңәш итә. Рост заболеваемости на базе нашей поликлиники отмечается в пределах 10%, хоть цифра и незначительная, но она неуклонна, достаточно стабильная. По ОРВИ заболеваемость у нас снижается, но все-таки конец зимнего периода. Кайбер уку йортларында карантин, мәсәлән 84-нче лицейда берничә сыйныф ябылган. Биредә укучыларны көн саен медицина хезмәткәрләре тикшерә, бүлмәләр график буенча җилләтелә. Безнең аерым класслар карантинда булдылар 11 февральдан 21-нә хәтле. Бу классларда инде балалар, чирләүче балалар саны 20%-тан артык иде. Сәламәтлек саклау идарәсендә уку йортларында битлек режимын кертергә киңәш иттеләр. Әмма даруханәләрдә медицина битлекләре җитми. Без моны тикшерер өчен таныш сатып алучыны даруханәгә җибәрдек. Битлекләр булмады. Алар хәтта тәэмин итүчедә дә юк дип аңлатканнар. Әмма камера белән кергәч битлекләр табылды. Фармацевт бу хәлне товарны әле генә кабул иткәне белән аңлатты. А бывают моменты, когда их нет в наличии? Ну, бывает такое, но мы всегда стараемся заказывать. А быстро разбирают, да? Да, очень быстро. Ихтыяҗ зур булу сәбәпле битлекләр сайтларда 5 тапкыр кыйммәтрәк. Россия хөкүмәте медицина битлекләрен һәм вируска каршы препаратларны илдән чыгарга вакытлыча тыю кертте. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татарстан әтиләре дә беренче бала өчен ана капиталын алырга мөмкин. Россия президенты йөкләмәсе белән март башыннан ана капиталы программасының мөмкинлекләрен киңәйтә торган үзгәрешләр үз көченә керде. 2020 елның 1 гыйнварыннан башлап беренче баласын тапкан яки уллыкка алган хатын-кызларга 466,617 сум күләмендә ана капиталы биреләчәк. Шулай ук беренче балага карата бердән-бер уллыкка алучы саналган иратлар да шушы ук күләмдә акча алырга хокуклы. Җәмәгать судьясы тарафыннан картина урлау факты буенча җинаять эше каралды. 2019 елның октябрендә Ирод Омега сәүдә үзәгендә күргәзмәдән Мәскәү өлкәсе Иваново шәһәреннән килгән рәссам Трофимованың картинасын урлый. Күргәзмәне оештыручы аны 4900 сумга сатып алган була. Күптән түгел әлеге җинаять эше җәмәгать судьясы тарафыннан карап тикшерелде һәм гаепләү карары чыгарылды. Җинаятьчене видео күзәтү камералары язмалары буенча ачыклаганнар, Ирод сәүдә үзәгендә исерек хәлдә булган. Судья шәһәрдәшебезгә 6 айга төзәтү эшләре рәвешендә җәза билгеләгән, хезмәт хакының 10% тотылып калачак. Гадәттә Чаллыда кибетләрдән сәүдә үзәкләреннән кием салым, электр көнкүреш техникасы, парфюмерия продукциясе урлау очраклары да аз түгел. Һәвәскәр рәссамнарның күргәзмәләреннән картиналары кагыйдә буларак кызыксыну уятмый. Бу сирәк очрый торган күренеш дип билгеләп үтә Яр Чаллы суды матбугат хезмәте. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Язгы чәчү эшләренең иртәрәк башлану ихтималы бар. Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының беренче урынбасары Наил Залаков шулай дип белдерде. Аның сүзләренчә, быелгы кыш гадәти түгел, суыклар булмады, кар да башка еллардагыдан азрак яуды. Җылы февраль кар катламын киметте, язгы чәчү эшләренең алданрак башлану ихтималы бар. Белгечләр әйтүенчә, беренче чиратта уҗымнарны карарга кирәк. Республикада көздән 494 мең гектар уҗымнар чәчелгән, алар яхшы хәлдә. Кыш буе аларны мониторинглап тордылар. Әлегә уҗымнар исән, ләкин аларның көчләре кими. Шуңа күрә аларга вакытында азот ашламаларын кертергә кирәк.
Татарстанда масштаблы хәтер бақшасы акциясы узачак. Ул җиңүнең 75 еллыгына багышланган. Биредә җиңү волонтерлары, хәрәкәте активистлары паркларда һәм скверларда Бөек Ватан сугышы елларында һәлак булганнар истәлегенә агачлар утыртачак. Исегезгә төшерәбез, республикада барлыгы 33 меңнән артык Бөек Ватан ветераны яши. Аларның 1195-е сугышта катнашучылар. Чаллыда исә 80ннан артык Бөек Ватан сугышы ветераны исәпләнә. Теманы дәвам итеп, Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышлап, Чаллы ТВда җиңү өчен рәхмәт дип исемләнгән проект старт ала. Биредә сугышта катнашкан ветераннарның оныклары һәм оныкчыклары әби-бабалары турында сөйләячәк. Һәр гаиләдә бөек җиңүгә өлеш керткән батыр бар. Шуның өчен дә проектта теләгән һәркем дә катнаша ала. Язылу өчен 54 01 99 телефоны буенча шалтыратырга мөмкин. Чаллы Татар драма театрында премьера әзерләнәләр. Ул булачак бәйрәмгә 8 мартка багышланган. Шәфәк әсәре репетициясендә Лилия Гатина булды. Үзенчәлекле премьерага, үзенчәлекле әзерлек. Бу юлы театр коллективы үз тамашачыларын музыкаль кичә рәвешендә гадәти булмаган спектакль белән сөендерәчәк. Артистларның репетициялары җырлаудан башлана. Без монда драма артистлары җырлыйбыз. Без әлбәттә профессиональ җырчылар түгел, без профессиональ артистлар. Шуңа карамастан, менә bütün булган тойгыларны, хисләрен, әлбәттә бу концерт безнең хатын-кызларга багышланган. Хатын-кызның тойгыларын, хисләрен шушы җыр аша тамашачыга җиткерәсе килгән. Шәфәк музыкаль кичәсе халыкара хатын-кызлар көненә багышланган. Сюжет хатын-кыз образын ачып бирүгә юнәлдерелгән. Музыкаль кичә форматы да юкка гына сайланмаган. Режиссер Олег Кинжагулов сүзләренә караганда, нәкъ менә җыр һәм музыка аша хатын-кыз образын тулысынча ачарга мөмкин. Монда инде без хәзерге замананың бик күренекле шагыйрьләренең шигырьләрен кулландык. Шулай ук халык җырларын, эстрада җырларында. Һәм бу безнең шундый бик кызыклы материал килеп чыкты. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Дарите подарки любимым. Только с 29 февраля по 12 марта в фирменных магазинах Polaris скидки на последний товар в чеке. Так, при покупке от 15 тысяч рублей СВЧ-печь в подарок. При покупке от 25 тысяч рублей дарим телевизор. Ведущие производители мебели на всероссийской выставке «Мебель, деревообработка, станки и инструменты-2020» с 11 по 14 марта в ВЦ «Экспо Кама». Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03. Компания «Армада» предлагает суперакция. На стальные и межкомнатные двери скидки до 5000 рублей. На теплицы монтаж в подарок. Компания «Армада». Телефон 366 39.